Яшыл Өзен районы басуында Түбән Визовой авылы кырыйында жир убылып, мына шундый тирән чокыр барлыкка килгән. Моның озынлыгын 25 метр дип әйттеләр, диаметрын, тирәнлеге 10 метр чамасы, 3 катлы йорт, биргә рәхәтләнеп сыя. Менә җирле халык бу чокырны май бәйрәмнәре алдыннан күргән. Ул социаль җитәрләрдә таралган. Менә әле бүгенге көндә дә монда килергә, карарга килүчеләр шактый. Җир асты сулары грунтны юып, бушлык барлыкка килгән, карст бушлыгы. Менә шулай җирнең өске катламы ишелеп төшкән. Менә монда биредә хуҗалык басуы, көздән иген чәчеп куйганнар. Менә техник үткән вакытта ишелмәве Алла саклаган биредә халыкны. Түбән Визовой авылы янында 11ләп шундый карст чокырлары бар дип әйтәләр. Алар төрле тирәнлектә, төрле зурлыкта. 11 чокырның 5-се су белән тулган. Монсы да бәлки су белән тулыр, беркем бер нәрсә әйтә алмый. Ул чокырларны кайчан барлыкка киләсен, ничек буласын беркем фаразлый алмый. Менә җир астындагы сулар шайтып йомшак катламны ашап шундый чокырларга китерә. Менә әле ул яңадан киңәергә мөмкин, чөнки кырлардан яңадан менә ишелеп бара. Менә әгәр дә бу су белән тулса, төпсез чокыр барлыкка килә бирде.